Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, улга таба койбір темалар турында кыскача. Кытышкыч янгын нәтижеде 2 кешенең гомерен үзде. Фаҗига сәбәбе нидә? Тренировкаларда, ярышларда булмый, олимпийский спорт мәктәбе ябыла. Ни өчен? Кичә ГЭС бистәсенең 8-4 йортында кытышкыч янгын булды. Нәтиҗәдә 2 кешенең гомере өзелде. Бүген фаҗига урынында хезмәттәшебез булып кайтты. Бүген коммуналь хезмәткәрләр кытышкыч янгын нәтиҗәләрен бетерә. Гадәттән тыш хәл үзәге 2 һәм 3 катлар арасындагы бүлмә, аннан бер нәрсә дә калмаган диярлек. Замена радиаторов от отопления. Сейчас новые батареи привезут, биометаллические будем ставить. Меняем, стоят. Отопление было, но мы сейчас слили постоянно. Во всем доме отопление есть. И будем менять стояк холодной горячей воды и канализацию на кухне, где свет погорело. Температура, видимо, была большая, сами же видели. Аж потолки даже сам разрушились чуть-чуть. Ничего, сделаем. В течение дня отопление все сделаем, кухню это все, канализацию. А там уже в комнате, я не знаю, там уже штукатурно уже все делать надо. Хәзер күп катлы йортта яшәүчеләрнең суы да, уты да юк. Йортта яшәүчеләр азык-төлек яраксызга әйләнер дип борчыла. Еду приготовить никак, потому что от электричества у нас плита идет, духовка тоже, все, микроволновка тоже, все от электричества. Ничего нету, не знам, как будем. Куркыныч янгын нәтиҗәсендә 2 кеше һәлак була, тагын икесе хастаханәгә эләгән. Янгынның беренче сәбәбе саксыз тәмәке тарту дип карала, ләкин вакыйганың барлык нечкәлекләре әле ачыкланмаган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Татар җәмәгатьчелеге авыр кайгы кичерә. Татар язучысы, шагыйрь, күренекле җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе Татарстанның халык шагыйре Разил Валиев вафат. Бу хакта Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов хәбәр итте. Разил Валиевка 76 яшь иде. Ул 1947 елның 4 гыйнварында Татарстанның Түбән Кама районы Ташлык авылында дөньяга килә. Түбән Кама урта мәктәбен 1965 елда тәмамлый. Шул елда Казан Дәүләт университетының журналистика факультетына укырга керә. 1979 елдан СССР язучылар берлеге әгъзасы була. 1981 елдан алып 84 елларда Чаллы язучылар оешмасының җаваплы секретаре. 84 елдан алып 85 елларда ТССР язучылар берлеге идарәсе рәисе урынбасары. 1990 елдан Татарстан халык депутаты итеп сайлана. 2019 елга кадәр Татарстан Дәүләт Советы депутаты булды. Икенче чакырылыш Дәүләт Советында фән, мәгариф, мәдәният һәм милли мәсьәләләр буенча даими комиссияны җитәкләде. Татарстанның халык шагыйре Дәүләт Советының элеккеге депутаты Разил Валиев белән хушлашу 21 октябрьдә Галиәскәр Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театрында узачак. Шолтов телерадиокомпаниясе якыннарының авыр кайгысын уртаклаша. Тренировкаларда, ярышларда булмый. Олимпийский спорт мәктәбе ябыла, бирдә төзелеш эшләре алып барылачак. Бина 1980 елда Мәскәү Олимпиадасы уздырылган елда ачылган, комплекста беренче тапкыр капиталь ремонт үткәреләчәк. Барысында яңарту планлаштырыла. Ләкин тәрбияләнүчеләр һәм тренерлар белән нәрсә булыр? Җавап безнең алдагы материалда. Бинага 40 елдан артык бу вакыт эчендә монда күп нәрсә инде яраксыз хәлгә килгән. Шуңа күрә капиталь ремонт күптән таләп ителә, ди спорт акробатикасы буенча тренерлар. Ремонтны озак көттек инде без. Бөтен нәрсә иске инде монда. Каверны алыштырга, бөтен җирдә тишекләр, тәрәзәләрдән бик ныгыря. Оборудованиеларда безнең уже бик иске. Олимпийский спорт мәктәбенә 800-дән артык бала йөри. Алар йөзү, дзюдо, бокс, спорт, акробатикасы һәм баттутта сикерү кебек юнәлешләр буенча шөгыльләнәләр. Барысында вакытлыча башка мәктәпләргә бүлеп бирү планлаштырыла. Бу ремонтны без нык көтәбез. 828 бала укый бездә. Бөтенесен тырышабыз урнаштырырга. Олимпийский 1 ноябрьдә бушап калачак. Шул вакытта төзелеш эшләре башлана. 1 елдан соң барлык эшләр дә тәмамланыр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Көзге вакыт салкын тию һәм авитаминоз чоры организмдагы файдалы матдәләр запасын төрлечә тулыландырырга мөмкин. Иң тәмле һәм файдалысы диңгез продуктлары һәм уылдык. Кышалда Камчатка балыгы һәм уылдыгы күргәзмә ярминкәсе үз эшен дәвам итә. Хуш исле киштәләрдә һәр кисәк өчен деликатес. Тунец балык, кижуч һәм палтус, омуль һәм Сөлейман балыгы патша бикәсе чавыча көзен яхшы дару булып тора. Гордость Камчатского края – это хит продажи у нас. Она очень нежная, очень вкусная, богата витаминами, микроэлементами. Смотрите, как она лосится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Так необходимо для нашего организма. Кызыл уылдык та айрым игътибарга лаек. Очень вкусная икра. Мне очень понравилось. Я давно хотела попробовать купить. Вот разорилась, купила. Еще приду. Мы взяли чавычу, до этого брали еще тоже белорыбицу брали. И еще брали какую-то красную рыбу. Тоже очень вкусная, свежая. Продукты мне вкусно нравится вот эта белорыбица. Я это беру. И вот сегодня взяла еще икру. Һәрбер сатып алучы үзенә ошаган тәмле деликатес табачак киштәдә 35 төрдән артык балык продукциясе бар. Я постоянно сюда хожу, когда приезжаю. Конечно, очень вкусная рыба. Как обычно, я беру чавычу, холодную копчение и белорыбицу. Очень вкусно. Каждый раз, как приезжает, берем. Чавычу брали и белорыбицу. Что взяла? Белую рыбку взяла, красную и икру. Камчатканың диңгез деликатесларын 21 октябрьгә кадәр Грин сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Керү автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Только в октябре скидки до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А. Продсклад «Победа». Грудинка свиная аппетитная, гордость мясника 115,90. Сок томатный «Райское лето» 79,90. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 16 по 21 октября. ТЦ «Грин», первый этаж. Остановка «Глобус».